Сәлем дусларым. География бик җитди фән. Белемнәребезне ныгытуыбызны дәвам итәбез. Без барыбыз да планетабызның шар формасында булуын беләбез. Барыгыз да беләсезме? Ә борынгы кешеләр озак вакытлар җирне яссы дип уйлап йөргәннәр. Беренчеләрдән булып җир яссы формада дигән фикердән хинтлылар баш тарта. Хинт галимнәре җирнең формасы турында бик күп бәхәсләр алып баралар. Алар җирнең нәкъ үзәгендә тау бар. Шуңа күрә ул яссы була алмый. Җир кабарынкы дип уйлыйлар. Ләкин аның аскы өлеше яссы, тигез диләр. Җир шары үзе 4 фил өстендә ята, ә филләр бик зур ташбака өстендә басып тора дип санаганнар. Ә ташбака исә иксез-чиксез сөт диңгезендә йөзә икән. Ә ул сөт диңгезен кайдан барлыкка килгән дип уйлаганнар икән? Җир шар формасында дигән фикерне беренчеләрдән булып кем әйткәне билгесез. Шулай да сезгә бу фикер яклы булган 3 галим турында сөйләсем килә. Беренчесе Пифагор. Юк, ул беркемгә бер нәрсә исбатлап тормаган. Җир шардан башка формада була алмый ди ул. Була алмый, битте китте. Шуның белән вәссәлам. Ни өчен дисезме? Чөнки Пифагор уйлавынча иң матур фигура ул шар. Шул гына. Икенчесе Аристотель. Җирнең шар сыман булуын исбатлап, ул бик күп дәлилләр туплаган. Хәзер шуларның берсе турында сезгә дә сөйлим. Диңгездә ерактан якынлашып килүче карапны күзәтсәк, горизонтта иң беренче аның мачтасы күренә. Аннан соң гына карапны тулысынча күрәбез. Ләкин бик күпләр Аристотельнең бу мисалына ышанмаганнар. Аристотель дә бик аптырап калмаган. Ул бик акыллы була. Юкка гына бүгендә аның цитаталарын кулланмыйлар бит. Ул башка дәлилләр ярдәмендә дә җирнең шар сыман икәнен исбатлый. Өченче галим Эратосфен. Ул беренчеләрдән булып җир әйләнәсенең үлчәмнәрен исәпләп чыгара. Юк, ул җир шары тирәли сәяхәткә чыкмаган. Беренче сәяхәткә кадәр әле 2000 ел чамасы калган була. Ничек исәпләгән дисезме? Эратосфен әйтүе буенча бик гади усул. Ике шәһәр арасындагы ераклыкны һәм шул шәһәрләрдә таяк күләгәсенең озынлыгын исәпләп. Дуслар, сер итеп кенә әйтәм. Мин аның ничек үлчәгәнен бик үк аңлап та бетермәдем. Шуңа күрә сезне дә аптыратып тормыйм. Нишлим соң? Мин Эратосфен түгел бит. Ләкин Эратосфенның җир әйләнәсенең озынлыгы 39690 километр дип исәпләп чыгаруын беләм. Һәм игътибар! Мин сезгә җир әйләнәсенең экваторның озынлыгы 40075 километр дип әйткән идем. Хәтерлисезме? Димәк, безнең эрага кадәр 276 елда туган Эратосфен үз хисабында ялгышмаган дип әйтә алабыз. Сез минем белән килешәсезме? Ә инде 17нче гасырда бөек Исаак Ньютон катлаулы исәпләүләр ярдәмендә җирнең дөрестән дә шар формасына якын булуын исбатлаган. Полюслар ягыннан планетабыз бераз яссыланган. Бу форманы эллипсоид дип атыйлар. Планетабыз әкрен генә әйләнә торсын, ә мин бүгенгә сезнең белән сау булашам. Танып белү гаҗәпләнүдән башлана дигән Аристотель. Гаҗәпләнегез, укыгыз, белемле булыгыз, дуслар. Сау булыгыз!